Assalamu alaikum muhterem millettaşlarımız. Türlü tübeklərdə yaşauşu xalqımız turmuşunda həm yaşayışında bolğan qay bir vaqiqalar həm yanılıqlar bilən bu atna davamında sizni min İnsaf Abdullah tanıştırırmın. Siz Tatarlar tapşırığın qarıysız bugünkü çıkarılışta. Kurgan ülkesi İşkin avuluna yerdem. Сейчас наша задача как можно быстрее построить дома, чтобы люди уже в сентябре начали жить в своих домах. Чтобы мы школу освободили, отремонтировали, чтобы детишки 1 сентября пошли. Melekes rayonu Atnağıl avulu tarixine bağışlanğan kitap. Fotoğrafyalarını cidden bütün avul halkından bir küp fotoğrafyalar. Material tağın bir kitap. Şu kadar. Baytak material. Sverdlovsk ülkesinde tağın bir kireç üzeg açıla. Спортсмен нық болырға тиіс. Гибкость, и силовая выносливость, скоростная выносливость, общая выносливость енді халде болырға керек. Томскида Сабилар фестиваль концерты узды. Мы, педагоги и дети, культурой татарской насыщаемся все больше и больше, нам интереснее ее изучать и представлять на суд жюри. İndi uzğan tapşırıqlarımızda iğlan etilgənşə Kurgan ülkəsi Şadırın rayonu Yıldız İşkin avulu 7 may günü bolğan yanğından bir qatı ziyan gördü. Bütün dünya xalqı dərrəv көtərilib yerdəm qılınsızdı. Biz isə izgi əməl qılışlar haqqında hər daim jetkirib kiləbiz. Bugün avulun xəldə ikən üz gözlərimiz bilən görüb, millətdaşlarımız bilən aralaşıb qayıtdıq. Sizin ixtibarınızga Leysene Sadırdinova'nın Kurgan ülkəsindən məxsus reportajının davamını təqdim etəbiz. İşkin bұрынғы татар ауылы, аны Kurgan түбәгінің татар баш қаласы деп атыйлар. Біздің чөрү төркемі бірнеше мәртәбә әлеге ауылда болып, аның яшайышын яктырткан иде. Гүрләп торган Işkin Kurgan өлкәсендә иң зур бай тарихлы татар авылларының берсе. Сөйләм ягыннан да үзенчәлекле, анда Işkin татарлары яши. Bizning 11 tatar avlı Kurgan ülkesinde. Işkin tatarlar yaşıyor. Bütün tatarlar gitkenler Mına şu avuldan. Жиденче май көне. 10 чакрым Ираклыктагы Рус авылыннан башланып кеткен янгын жил секундына 30 метр тизлектә булу сәбәпле тиз арада Йылдыз, ягъни Işkinне чылгап та ала. Бурдан кала уттан калмый ди халык әйтеме. Хак, Işkin авылы халкы күз ачып йомганчы бер нәрсәсез кала. Işkin avulu буйлап йөрибез, халык белән күрешеп. Беләсезме, Йылдыз авылында ondan артык урам. Шуның 8-е янып юкка чыкты. Менә хәзер без делегация белән бөтенебез һәр бер урамга төшеп, һәр бер өйнең, һәр бер хуҗа белән сөйләшеп, аның моң зарын тыңлыйбыз. Yoндык. Bir neme, bütün nemem yondu bunda. Bir neme olmadı. Даже, извините за выражение, туалет нету. Менің ерім юк, үлді, ağrıdı da. Hazır kimse tutmaya buluşu. Менің болам, второй группа инвалид. Biz әйтергә тиеш, җитәкчеләргә дә, менә без монда гомер буе туганбыз. Чингисхан братның туганнары да монда барды дип бөтенесе белә. Шуңа күрә әйтергә кирәк, монда біз телибез дип. Мен бирә алалармы, бирмәй алалар. Алар әйтә, біз сезгә бирә алабыз, если это будет не капитальное строительство. Да. Не капитальный строить, не капитальное строительство. Я должен сам лично строить дом. Нет, не строить. Там есть функция капитальный, не капитальный. Но вот когда мы берем сертификат идет только по жилому дому. Сейчас наша задача как можно быстрее построить дома, чтобы люди уже в сентябре начали жить в своих домах. Чтобы мы школу освободили, отремонтировали, чтобы детишки 1 сентября пошли. И в то же время есть проблемы. У кого-то трактор сгорел, у кого-то скотина сгорела, у кого-то чуть-чуть крыша сгорела. И им тоже будем помогать. Но после решения всех глобальных вопросов и когда мы найдем источники финансирования. Я понимаю, но вы там больше не приедете, а у меня сенокос через месяц, я интересуюсь. Я каждый месяц сюда буду приезжать до сентября. В сентябре мы здесь сад посадим вместе с вами, купим все, привезем, поэтому каждый месяц. Нет, это был план был. Нет, это план. Да, поэтому мы будем исполнять. Нет, все, тогда документы в порядке, деньги есть. А детям сколько лет? Детям от 23, самая старшая дочь, и до 7. Сколько детей? 6. Сейчас в данный момент 4 с нами.
проживает, а двое уже как это... Ну, девочка у нас приедет Работает? уже в июне пока в Ну, Москве. здорово, здорово. Но вы в лагерь отправляете? В Да, Октябрьский район? на мальчики месяц? у нас поедут. Да, на месяц с удовольствием отправим, потом еще куда-то. Нет, вот такие многодетные семьи, которые... Вы же остаетесь здесь? Да. Да, вот в первую очередь сюда надо выходить. Надо это... Менә инде күрәбез, эш бара, һәрбер йорт урыннары чистартыла, яңа йортларга урыннар әзерләнә, дөресме? Бывший председатель колхоза. 15 ел мында эшләдем булда. Председатель колхоза булып, хәзер администрация работаю. Авыл Минең авылым, мин мында тудым, мында үстем, мында өйләндем, мында балаларым туды. Мында эшләдем бу авылда. Председатель колхоза булып 15 ел эшләдем. И менә шундай хәлгә калып куйды. кире бастырырга бит инде. Да, бастырабыз, все равно будем восстанавливать авылны. Алла берсә. Безнең монда уталар, кортаталар, кортналар биш мондан, уже без мондан. Так что будем восстанавливать. Так что без оптимисты. Молодцы, рәхмәт. Да. Бүтін ауылны йөріп шыққаннан соң Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары Бүтін дөнья татар конгрессының милишура рәисе Васил Шайхразиев һәм өлкә район җитәкчелеге авыл халкы белән очрашты. Әле шишләсе мәсьәләләр байтак, иң мөһиме эш бара. Авыл халкы ялгыз түгел. Кыдым яхшы кызым кияүдә Шайдулин Фрунзаның егетендә. Шайдулин Фрунзе безнең мәктәптә, мин бу авылда үскәнмен. Авылдан киттем городка, городта торам. Шайдулин Фрунзе ул вакытны безнең мәктәптә учитель булып эшләйде. Хәзер. Кыскасы, Гөлләнур Мәҗитова шушы авылның лаеклы кешеләре өчен ярдәм сорый. Гомере буе шушы авылда укыткан, аннан мулла булып торган игелекле кеше Фрунзе ага Шайдуллин өчен. Бүген аңа 87 яшь, хатынына 85. Өйләре яңгач, Гөлләнур ханым аларны үзенә алган. Венеропа яшады, ветврач бу авылда яшады, ветеринарный врач булып до пенсии. Борысының да молын корады, борысына да булышты. Олар бик әйбәт холык, бик илем холык шундай. А вот на сегодняшний день помогать некому. Кемнер бирделәр, вопросы отвечали, так вроде довольные. Обещают хорошо, так красиво, так. Сезнең яндымы? Йонды, без Язда без только пропискада тегелде хотын. Минең Шадринскийда безнең квартирабыз бар иде, но 500 дали пока сертификат. Уйлайбыз. Вот, строится, не строится. Анда бигенде 250 хуҗалык янган дип аңлыйм. 250 хуҗалык. Булган где-то 350, шулаймы? Менә каламы кешеләр, калачакмы? Birinchi kuni qolmayım degan kishilar hozir qolam dedilar. Mana biz necha oyni o'tdik, butunisi qolam dedilar. Даже qora mana bu o'rinlarga ularga mana turgan dedi, o'rin les fondniki, ular qolamiz, ikkinchi o'rinda o'rin olib qolamiz dedilar. Sertifikat bergan kishilar da qolamiz dedilar. Kimga bermagan ular da qolam dedilar. Bu zo'r tarixli avul ziyoratdan boshqa menda bit bir-birisi tug'anlik bilan bog'langanlar. Avul zo'r, bir o'rinda nesi turadi, bir o'rinda qudalari turalar. Shunga ko'ra menda ular бүлінуге тырышмыйлар, бізде кетесі келмей алдан. Татар кешесі үшін жан яна. Татарлар сылы ауыл янға шінде. Жан яна, шының үшін... Сақланырға тиештікін да олаймы? Әйе, сақланырға тиеш, тем более элекке ауыл, истәлекле ауыл болға шінде. Ауыл халқына нинди тіләкләр тіләр едіңіз? Мен ауыл халқына тіләр едім. Сабырлық, ең бірінші сабырлық. Сабырлықның түбі алтын дейлер, шул дұрыс. Сабырлык Алла бирсә, Ходай белән бергә, Ходай булышлыгы белән барсы да әйбәт булыр, яхшы булыр. Менә үз күзләребез белән күрдек, булышлык килеп тора. Татарстан булышачак Алла бирсә, местный организация, конечно, авыл басачак. Дәвам итәрбез. Ләйсәнә Садретдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Курган өлкәсе. Дәвам итәбез. Ульяновский өлкәсе татар милли мәдәни мөхтәрияте 2016 елда төбәктәге татар авыллары тарихы һәм анда туып үскән танылган шәхесләр турында китаплар чыгаруны максат итеп куйган иде. 7 ел эчендә өлкәдәге 67 татар авылының 34-те китаплы булды. Аларны башлыча авылда гомер итүче мәдәният һәм мәгариф ветераннары яза. Шушы көннәрдә генә Мәләкәс районы Атнагыл авылы хакында да саллы гына китап басылып чыкты.
Күп кунаклар һәм район җитәкчеләре, тарихчылар катнашында аның авторы Ринат Илкин китапны авылдашларына һәм укучыларга тәкъдим итте. Теманы Рамис Сафин дәвам итә. Дөресен әйткәндә, Россиядәге татар авыллары турында китаплар язу бурычын моннан берничә ел элек Бөтендөнья татар конгрессы куйган иде. Һәм шул ук елны Ульяновск татар автономиясе каршында төбәкне өйрәнүчеләр клубы оешты. Ел саен төбәкчеләр өчен форумнарда уздырыла башлады. 5 форум узды, 100-дән артык кеше йөри, кызыксынган, язган, уйлыйбыз, качандыр да языр дип, авыл тарихын, төрле чаралар уздыру, мемориал такта өлі бүтән ниләр белә. Бүгенгә әткәндә 67 татар авылының, 30-дан артык авылның тарихы уже язылган. Өлкәнең берничә татар авылы булган Мәләкәс районының Ватнагыл авылы турында бу икенче китап. Аның беренчесе 2015 елда 400 данәдә басылган иде. Ул чыкканнан соң китап автор Ринат абыйга авылдашлары бик күп яңа мәгълүмат һәм фоторәсемнәр бирәләр. Шулай итеп, тагын бер китап чыга. Фотографияларны җыйдым, бөтен авыл халкыннан бик күп фотографиялар монда альбомда китапка сыймаганнары. Бик күп фотографиялар сыймады китапка. Материал тагын 1-4 китаплык. Байтак материал. Ну, ограничен дигән кебек. Әлбәттә, инде китапны әзерләгәндә Ринат абыйга байтак кына архивларда утырырга, музейларда булырга да туры килә. Самар архивында дөньяның ише, дөньяның акчасы, Тюменьдә, Уфада, Нижний Новгородта, Мәскәүдә. Шул архивларда эшләдем. Билгеле, зак еллык зур хезмәтнең нәтиҗәсе дә куанырлык. Китапның сыйфаты гына түгел, төзелеше һәм эшләнеше дә күпләргә өлге булып тора. Иң сыйфатлы китапларның арасында менә бу китап. Бу 2023 елның беренче зур нәтиҗәсе дип әйтеләм. Курыкмыйча, беренчедән бу китапны без Татарстан фәннәр академиясендә беренче тапкыр күрсәттек уже 28 апрельдә. Галимнәрнең әйтүе буенча бу китап өчен авторга зур исем бирергә кирәк дип әйтелде. Бу инде структура, китапларны ничек язарга кирәк. Чөнки менә Ульяновскида ничә булды? 30-га якын китап чыкты. Менә Ульяновск өлкәсен караганда без ел сайын мин санап чыктым, 230-га якын китап чыгарабыз. Борынгы Сембер төбәгендә татар авыллары тарихын, аннан чыккан танылган шәхесләрнең язмышын өйрәнүдә өлкәнең Өмет газетасы да зур өлеш кертә. Татар авылларының күпчелегенең тарихлары бүгенге көннәре газетабыз битләрендә басылып та чыкты инде. Менә шушы материаллар нигезендә безнең төбәкчеләребез, краеведларыбыз үзләренең китапларын әзерлиләр һәм без аларга 30 ел элек басылган материалларыбызны эзләп табып биреп, аларга шушы китапларны әзерләргә дә ярдәм итәбез. Шунсы сөенечле өлкәнең татар авыллары турында китаплар язу эше бүгендә бик уңышлы дәвам итә. Безнең районда бер 10 татар авылы бар. Шул тарихларны китап язалар чыгаралар. Ул китапларны укытучылар, культура работниклар язалар. Районның Филипп авылы турындагы китапны Җирле Аккалпак оешмасы рәисе Гөлнәфис Сахабетдинова эшли. Әлбәттә, инде күбрәге халык белән эшләп, халыкның яшәешен, тормышын, халыкның телен, гореф-гадәтләрен күрсәтү мин иң мөһимгә саныймын. Чөнки архивлардан материал алырга була. Алар бит кагаз эше. Алар кыры кагаз. Менә халыктан язып алган, халыкның тормышын чагылдырган язмаларны мин иң кыйммәтлеләре дип уйлыймын. Ватнагыл авылына, аның кешеләренә багышланган яңа китапны тәкъдим итү кичәсенә килүчеләрнең байтагы шушы авылда туып үскән кешеләр. Ул китап минем өчен бик бесценный дисәм дә була. Ул безнең балаларыбызга калачак ул китаплар Ринат Васильевичка бик зур рәхмәт. Ул безнең бөтен родословларны тапкан вана, бөтен авылның хезмәтен күрсәткән анда, бөтен халыкны күрсәткән, авылның яшь чагы, халыкның яшь чагы, авыл тулы кеше иде. Гадәттәгечә тантана барышында китапны әзерләүдә, материал җыюда катнашучыларга һәм аны бастыруда ярдәм итүчеләргә яңа китап белән бергә Бөтендөнья татар конгрессының рәхмәт хатлары да тапшырылды. Соңыннан барлык кунаклар һәм ераклардан кайткан авылдашлар аш тәлләре янында аралашып, балачак, яшьлек хатирәләр белән уртаклашты. Араларында 40-50 ел күрешмәгәннәр дә бар. Бер күрешү үзе бер гомер дип юкка гына әйтмәгәннәр шул. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Свердловск өлкәсендә тагын бер көрәш үзәге ачыла.
Спортсмен нык булырга тиеш. Гибкость, и силовая выносливость, скоростная выносливость, общая выносливость инде хәлле булырга кирәк. Томскида Сабилар фестиваль концерты узды. Мы, педагоги и дети, культурой татарской насыщаемся все больше и больше, нам интересней ее изучать и представлять на суд жюри. Milli Kreş boyunca Свердловск өлкәсендә тагын бер үзәк ачыла. Ул Шәкүр авыл мәктәбендә урнашачак. Уку ел ахырында монда физкультура һәм истәмә белем бирү педагогларының гамәли семинары узды. Әлеге семинарга Түбән-Сергә һәм Әртә районнары авылларыннан килделәр. Укуны Әчет шәһәре бүлгесенең 6 тапкыр абсолют батыры Сәлимҗан Миңнәхмәтов һәм Свердловск өлкәсе Көрәш федерациясе рәисе Фәрит Миңнәхмәтов уздырды. Тулырак алдагы язмада. Атказанган тренер Сәлимҗан Миңнәхмәтов Шәкүр авыл мәктәбе директоры Илүзә Абдрахмановага Свердловск өлкәсе Көрәш федерациясе үткәргән турнирларда яулап алган медальләрне бүләк итте. Алар Шәкүр авыл тарихында мөһим вакыйгаларның истәлек билгесе итеп, мәктәп музеенда лайыклы урынны алачак. Бирдә тәүге тапкыр милли көрәш энтузиастлары җыелды. Алар өчен семинар практикум үткәрелде. Беренче мәртәбә ул безне. Рәхмәт Илүсәгә, бөтен укытучыларны, физрукларны җыеп 10 авыл татар көрәше, көрәш башлыйлар. Именно авылларда дүркүме элек булатан гел Пермская областныклар. Анда бит күп татар авыллары Пермдәгеләр. Бездә хәзер именно Нижнесегинский районныкы монда татар авыллары. Улибез шуннан соң моны сбор ясарга, именно мала көрәш буенча Алла бирсә. Казанга анда бүтән соревнованиялар үзебездә ясарга соревнованиялар бирсә. Шәкүр авылында көрәш буенча осталык дәресен үткәрер өчен махсус киләм сатып алганнар. Бу Свердловск өлкәсе Түбән-Сергә муниципаль районы хакимият ярдәм белән эшләнде. Шулай ук Красноармейск, Акбаш, Уфа шигыре һәм Үрмәкәй авылларына да матди ярдәм бүленде. У нас в основном легкая атлетика была. Немножко хотел инициативу поднять по борьбе. Мы, конечно, немножко попытались сами на своих старых матах что-то. Было опасно, как травмоопасно, мы немножко это дело отодвинули. Так сложилась судьба навстречу, что нам вот приобрели маты борцовские. Мы сразу же пригласили тренера, который по самбо у нас ведет, Александра Сергеевича Мешкова. Җиһаз алып кына эшкә өйрәнеп булмый, моның өчен теләк тә кирәк. Шәкүр авылында үткәрелгән семинарда катнашыр өчен нәкъ менә шундый мотивация һәм теләк булган укучылар җыелды. У меня отец КМС по самбо был в свое время по Вологодской области, то есть поэтому как бы какие-то корни есть, остались. И тем самым решил тоже заняться этим. Интересно то, что надо бороться именно не просто, как в самбо, к примеру, перекидывать определенные приемы, там, хватать. А здесь именно больше похоже на борьбу греко-римскую. Семинарның зур өлеше көрәш кагыйдәләрен аңлатуга һәм практикага бирелде. Самбода чалышу күп, подножкалар күп. Шуңа күрә самбода күбрәк приемнар. Монда бер көрәштә әзрәк приемнар. Ну, очень шундый авыр силовой көчле приемнар. Бик спортсмен нык булырга тиеш. И гибкость, и силовая выносливость, скоростная выносливость, общая выносливость инде хәлле булырга кирәк. Семинарда катнашучылар күзәтеп баручы булып кына түгел, үзләрен хөкемдар буларак та сынап карый алды. Посмотрите, какой захват, гол, как... Слушайте сигнал. Семинар ахырында катнашучыларга 3нче дәрәҗә хөкемдар таныклыгы бирелде. Хәзер инде алар авыл һәм район сабантуйларында хөкем итәргә һәм көрәш буенча секция һәм дәресләр алып барырга мөмкин. Инсаф Абдулла, Әлфия Габдушева, Салават Кыямов, Татарлар, Свердловск өлкәсе. Томск өлкә татар мәдәнияте үзәгендә этномәдәни компонентлы мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләренең иҗади номерларын тәкъдим итү фестивале узды. Оештыручыларның төп максаты мәктәпкәчә яшьтәге балалар арасында татар мәдәниятен яратучылар бармы, юкмы икәнен ачыклау. Мондый чара биредә беренче тапкыр үткәрелде. Катнашырга теләүчеләр табылдымы соң? Елена Софиуллина репортажында.
педагог һәм остаз елы кысаларында узган чара танылган композитор Луиза Батыр-Булгари иҗатына багышлана. Биредә музыкаль белем алган балалар композиторның җырларын башкарып байтак зур бәйгеләрдә җиңүчеләр булып танылды. Ребята сегодня пришли умные? Да! Старших уважают? Сабайлар фестивале стартында үткәрелгән сораштыру күрсәткәнчә, бию, инструменталь, вокал һәм шигырьләр сөйләү осталыгын биредә талантлы һәм татар мәдәниятенә битараф булмаганнар күрсәтергә җыена. Кызылкаш авылы балалар бакчасында тәрбия алган Виктория һәм Расул шундыйлардан. Луч поляну осветил, и Маша класс будил. Улыбнусь, потянусь, между собой переглянусь. Этномәдәни юнәлеш өлкәдә балаларны тәрбияләүдә әйдәп баручылардан. Валентина Шакова татар мәдәнияте белән 2015 елдан таныша башлаган. Бу 8 ел дәврендә Абытай балалар бакчасы татар мәдәниятен тәкъдим итүдә танылган лидерга әверелде. Мы подготовили песенку про лягушек, и в этом году мы с детьми полностью все 3 куплета выучили на татарском языке. Да. Күптән түгел Томск янында Северный парк дип аталган яңа район барлыкка килде. Җирле балалар бакчасына йөрүче сабыйлар төркеме 1-7 номерны туган якка багышлаган. Мы привезли ребят из группы фантазеров из детского сада Северного парка. Это старшая группа. Мы первый раз участвуем в таком замечательном фестивале. Ребята с удовольствием готовили танец. Что вы делали здесь? Танцевали. Ага, какой танец? Татарский. Татарский. Понравился вам? Да. У нас проходит наш конкурс «Северное сияние» внутри сада. Мы начали готовить танец «Туган-як», и как раз с течением счастливых обстоятельств пригласили нас и здесь поучаствовать на фестивале татарской культуры. Мы впервые на этом фестивале. Хотим сказать большое спасибо организаторам, нашим воспитателям, нашим педагогам, что мы приняли участие. Нам очень понравились костюмы. Все очень здорово, подарки. Сабыйлар фестивале өлкәдә мәдәният ара диалог оптимистик дәрәҗәдә булуын исбатлады. Күрше халыкларның мәдәнияте, теле белән танышу балаларга үз халыкларының мәдәниятенә дә яңача карарга мөмкинлек бирә ди чараны оештыручылар. Томск өлкәсеннән Елена Сафиуллина, татарлар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, бүгенгә менә шулар. Җибәргән мәгълүматларыгыз, хатларыгыз һәм шалтыратуларыгыз өчен зур рәхмәт. Без аларны игътибарсыз калдырмыйбыз. Милләтебез өчен горур булып, ана телебезне саклап гомер итик. Йорт-җирләрегез имин булсын, хәбәрләшеп яшик. Сау булыгыз. Сезнең телекләрегез тормышка ашсын өчен, аның тирәсен 7 тапкыр узарга кирәк. Айда бар идеме? Allah аны әттеләр каберләр. Узган гасырның 30-нчы еллар башында Бирегә магнитка төзелешенә Татарстаннан гаиләләре белән сөрелгән кешеләрнең балаларына мәктәп итеп төзгәннәр. Ижбобой бай тарихлы авыл. Күренекле шәхесләре дин, мәгариф үсешенә зур өлеш кертүчеләре белән данлыклы. Башкортстанның төньяк көнчыгышында урнашкан Лаклы авылы бүгенге көндә тулы канлы тормыш белән яши дияргә мөмкин әле. Бер кырбасуында корбыз, кавын, кабак үсә. Халык әйткән, калсын дигән. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Без сезнең теләк тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез.